Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler, Allah Teala nasip etse bugün сөйләшеп китербез Исра һәм Миграҗ вакыйгасы турында. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең бер төн эчендә Мәккәдән Иерусалим шәһәренә, Әл-Кудс шәһәренә күчеп, шуннан күккә күтәрелгән мугҗизасы турында. Muhterem kardeşler, bu vakıga була Рәҗәб ayının 27-нче кичендә. Безнең хәзер менә Рәҗәб айы, Алла бирса, дүшәмбе көнне кояш баеганнан соң Рәҗәб айының 27-нче киче керә безнең дә. Шушы вакыйганы бу айда без тагын бер кат искә төшереп китәргә тиеш, muhterem kardeşler. Чөнки бу вакыйга гайре табигый хәл. Мәсәлән, без ел сайын 12 апрель көнне Гагаринның космоска менгән көнен бәйрәм итәбез. Шулай бит. Һәм бу бәйрәм шуның кадәр масштаблы рәвештә бәйрәм ителә. Һәм шушы 12 апрель көнне Гагарин күккә күтәрелгәннән соң, космоска менгәннән соң, беренчедән, димәк, космосның ачык булуы билгеле була. Димәк, анда менергә мөмкин. Һәм дә инде күккә менгәннән соң шушы җир шарына башка төрле ракурстан карарга мөмкин була. Әлдә булса, мәсәлән, җир шарын яссы тигезлек дигән фикер яши. Җир шарының. Мәсәлән, сәләфиләр фикере буенча, әгәр монда сәләфиләр булса, белеп торсыннар, җир шары түгәрәк түгел. Ибн Таймия фикере буенча җир шары түгәрәк түгел. Ул яссы, тигез. Әгәр алар түгәрәк дип әйтсәләр, димәк алар сәләфи түгел. Җир шары түгәрәк дисәләр, шар кебек, димәк алар сәләфи түгел. Алар шулай бит. Бәлки хәнәфиләрдер, бәлки шафигыйләрдер. Әмма алар чыгып китәләр шушы фикердән. Һәм бу фикер, мөхтәрәм кардәшләр, яши дини булмаган кешеләр арасында да. Дини булмаган кешеләр арасында да бу фикер бар. Яссы дигән. Ягъни җир шары тигез дигән. Аны шар дип әйтмиләр инде, шулай бит. Әмма космоска менгәч, читтән карагач, күп нәрсә безгә икенче төрле килеп баса, шулай бит. Без әйбернең икенче төрле, димәк, нинди икәнен аңлый башлыйбыз, читтән караганнан соң. Менә Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм дә шушы җир йөзенең ичендә яшәгән вакытта, шушы җир шарында яшәгәндә, кешеләр арасында материаль дөнья ичендә яшәгәндә, әлбәттә, ул безгә бөтенләй бер төрле булып күренә дөнья. Үзенең кануннары белән. Искә әйбер ыргытсаң, кире төшә. Үзенең кануннары бар, шулай бит. Әгәр дә син башың белән ташка бәрелсәң, башың ярыла. Бу үзенең кануннары җир шарының. Материаль дөньяның. Әмма бу кануннардан тышка чыгып китсәң, җир йөзе, материаль дөнья бөтенләй икенче төрле синең күз алдыңа килеп баса. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм менә шушы җир йөзенә тыштан караган кеше. Тыштан караган кеше гадәттә ул объектив рәвештә бирә ала үзенең бәясен. Әгәр кеше шушы әйбер ичендә кайнаса, ул объектив рәвештә күрми аны. Мәсәлән, ир белән хатын кычкырышалар. Коръәндә әйтелә, ир белән хатын кычкырышалар икән, уртак тел таба алмасалар дилә Коръәндә, чакырып китерсеннәр бер туганнарын диелә. Мәсәләне хәл итәргә. Яки хатыннар ягыннан булырга мөмкин, яки ир ягыннан булырга мөмкин, мөһим түгел. Бер туганын чакырып китерәләр. Анда чит кеше булырга тиеш түгел. Туган булса хәерлерәк ул. Чакырып китерәләр дә шул туган аларның арасында бер судья, казый ролен үти. Кайсы хаклы, кайсы хаклы түгел икәнен әйтә. Ә бит ир кеше дурак түгел бит инде ул, шулай бит. Хатын кыз да дурак түгел. Алар бәлки ул туганнарына караганда акыллырактыр да, гыйлемнәре дә күбрәктер. Әмма алар икесе бергә кычкырышу сәбәпле, хисләргә бирүле сәбәпле, алар үз эшләрендә бәя бирә алмыйлар. Читтән килгән кеше, караган кеше бәя бирә ала. Менә шуңа күрә Аллаһы Тәгалә дә, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгаләнең бу дөньяга булган карашы безнең караштан аерыла. Аллаһы Тәгалә бу дөньяга читтән карап, һәм аңа ул читтән караганда яхшырак күренә.
һәрбер кешенең, һәрбер җан иясенең мәнфәгатен кайгыртып, безнең белән идарә итә. Без шушы дөнья эчендә яшәгәндә без аны аңламаска мөмкинбез. Аңлашылмый безгә. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең шушы дөньяның тышкы ягына чыга. Дөньяның тышкы ягына чыга һәм читтән карый. Һәм читтән караганнан соң, әлбәттә инде бу дөньяның асылын Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм аңлый торган була. Һәм инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмне әгәр дә без мәсәлән әйткән ниндидер бер сүзләрен аңламасак та, без аны үтәргә тиеш. Ни өчен? Чөнки ул безгә караганда күбрәк белгән һәм күргән. Әгәр дә без аны аңламасак, гаип анда түгел, гаип бездә. Чөнки күл океанны сыйдыра алмый үз эченә. Без күл, безнең акылыбыз күл генә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең белгән гыйлеме ул океан. Безгә ул сыймый бер ничек тә. Әмма бу океанга сакланып, шушы океанны карап, аннан файда күрә алсак, мөхтәрәм кардәшләр, без бәхетле булабыз. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бер риваятләр буенча Хатим дигән урында ятканда, икенче риваятләр буенча караганда, Хижр дигән урында яткан вакытта, Мәккәдә, шулай бит Кәгъбәтулладан ерак түгел, аның янына кемдер килеп, ул аны башта аңламый кем икәнен, кемдер килеп, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм сөйли, кемдер килде дә ди, менә моннан алып, монда кадәр минем ишемне ярды ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте. Күз алдына китерегез шулай бит. Кемдер килә дә синең ишеңне яра. Бу инде әлбәттә куркыныч әйбер. Яклаган җиреңнән күзеңне ачасың, сине яралар. Бу мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмне икенче тапкыр яру була. Беренчесе ул кичкенә чакта эшләнә, шулай бит. Икенчесе эшләнә менә шушы вакытта. Һәм аның йөрәген алып, алтын табакка салып, шунда юыла. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең йөрәге бөтен хәсрәттән, кайгыдан чистартыла һәм яңадан урынына кайтарыла. Бу икенче тапкыр яру була, мөхтәрәм кардәшләр. Шуннан соң Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм сөйли, минем яныма алып килделәр бер хайванны ди. Бурак дигән хайванны. Бурак дигән исем дә бар мөселманнарда. Бурак дигән хайванны алып килделәр ди. Ул хайван ишәктән зурырак, молдан кечерәк. Бер атлаганда күз күреме җирне атлый ди шушы хайван. Бер атлаганда. Менә күпме күзең күрә синең горизонтка карап, шуны атлый. Шушындай хайванга атланып, мин киттем ди Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә. Һәм кая бара ул? Ул бара Ал-Кудска, Иерусалимга. Анда килеп, шушы килә үзенең атын бәйләп куя, калган пәйгамбәрләр бәйли торган урынга. Бер ул гына түгел, бөтен пәйгамбәрләр дә шушында үзләренең атларын бәйли торган булганнар. Шунда үзенең атын бәйләп куя һәм мәчеткә кереп, бөтен пәйгамбәрләр белән бергә шунда намаз укый имам булып. Мөхтәрәм кардәшләр, бу да мөгъҗиза. Бу да мөгъҗиза. Менә галимнәр үлгән кешеләрнең исән булуларына дәлил итеп, шушы вакыйганы да китерәләр. Мәсәлән, кемдер әйтә, үлгән кешеләр алар үлгән ди. Бетте. Шулай бит. Безгә файда китерә алмыйлар үлгән кешеләр. Бу әлеге дә баягы кайбер мөселманнарда бар шундый фикерләр. Шулай бит инде. Бер мөселманнар менә без Коръән укыйбыз да дуга кылабыз бит мәрхүмнәргә. Багышлыйбыз дип әйтик инде. Кайбер мөселманнар саныйлар, бу эш кирәк түгел, дөрес түгел дип. Кайбер мөселманнар саный, үлгән кешеләр ярдәм итә ала исәннәргә дип. Ничек итеп? Дуга кылып, мәсәлән. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, миңа кабердә сезнең һәрберегез үлгәннән соң сезнең гамәл дәфтәрегез миңа күрсәтелә ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә. Дөрес хәдистә. Ягъни Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм үлеп ятмый хәзер. Шулай бит, теге мәйт булып. Ул анда ята,
аңа китерәләр кешеләрнең үлгән мөселманнарның гамәл дәфтәрен. Ул әйтә, әгәр кеше яхшы булса, мин дә Аллаһ Тәгаләне мактыйм ди. Мөселман кеше яхшы булса ди, әгәр дә ул мөселман кеше начар булган булса, мин аның өчен истигъфар кылам ди. Ягъни үлгән кеше шулай бит инде исәнләргә ярдәм итә торган фикер. Ике төрле фикер. Мин сезгә бер нәрсә мәҗбүр итмим. Бер фикер буенча үлгән кешеләр шулай бит исәнләргә ярдәм итә алмый. Ләкин безнең намазыбыз 50 намаздан 5-кә генә кала. Кемнең ярдәме белән? Үлгән кешенең ярдәме белән. Безнең намазыбыз 50 намаздан 5-кә генә кала. Үлгән кешенең ярдәме белән. Муса галәйһиссәлам ярдәме белән. Без ул вакыйгага киләбез шулай. Шулай ук үлгән кешеләр, әгәр дә пәйгамбәрләр үлгәннәр дип әйтик, алар да кеше бит. Ничек пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям алар белән бергә мәчеттә басып намаз укыган. Әгәр дә бу хакыйкатьтә булмаса бу вакыйга, димәк пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям яки төш күргән, яки моны уйлап чыгарган. Әгәр бу хакыйкатьтә булмаса. Әмма Исра һәм Миғраҗның мөгъҗизасы шунда ки, бу хакыйкатьтә булган вакыйга. Моны башка берничек тә аңларга ярамый. Моны төш дип тә аңларга ярамый. Моны аңларга ярамый. Хыял дип тә, вахи дип тә, моны бары тик аңларга гына безгә рөхсәт ителә хакыйкатьтә булган вакыйга, мөгъҗиза буларак. Һәм пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шунда намаз укып, аннан соң күтәрелә күккә. Һәм менә монда күккә күтәрелгәндә шундый кызык вакыйга. Беренче кат күккә килеп җиткәч, анда капка бар. Шакыла. Теге яктан сорыйлар, кем бар анда? Җәбраил галәйһиссәлам әйтә, бу мин Җәбраил ди. Синең белән кем ди? Сорыйлар. Минем белән Мөхәммәд ди, саллаллаһу алейхи ва саллям. Аңа монда менәргә рөхсәт булдымы ди. Менә мөхтәрәм кардәшләр, күккә менәр өчен рөхсәт кирәк. Хәзер син пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям кебек бер нәрсә эшлим дисәң, ракетага утырасың да. Мәсәлән, шулай бит инде атланасың да ракетага. Киттем дисең 7-нче кат күккә. Сверхзвуковая ракета. Анда нинди генә скоростлар белән барсың, даже сверхсветовая ракета дип әйтик инде шулай бит. Әмма син моны эшли алмыйсың. Әгәр сиңа рөхсәт булмаса. Әгәр сиңа рөхсәт булмаса, син моны эшли алмыйсың. Теге яктан сорыйлар шулай бит. Аңа монда кирергә рөхсәт ителдеме? Җәбраил галәйһиссәлам әйтә, әйе ди. Җәбраил галәйһиссәлам даже по блату алып кирә алмый. Уйлап карагыз, ул әйтә бит, ул бит Җәбраил, ул бит инде иң улуг пәйгамбәр, иң улуг фәрештә. Аллаһ Тәгалә әйтә, фәрештәләр саф булып килгәндә, ва рух, Җәбраил галәйһиссәлам айрым булып килә, шулай бит, генерал буларак. Ул әйтергә мөмкин, син давай открывай, нәрсә анда. Шулай бит. Нәрсә сорыйсың син анда? Юк, даже ул да по блату алып кирә алмый кешеләрне анда. Рөхсәт ителгән булса гына алып кирә. Бу Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям аңа рөхсәт бирелде дигәч кенә капкалар ачылып, алар күтәреләләр. Беренче кат күктә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям күрә Адам алейхиссәлам. Менә бу да шулай ук. Адам алейхиссәлам үлгән. Шулай бит, ул каберендә дибез. Әмма ул беренче кат күктә күрешә Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям белән һәм алар бер-берсенә сәлам биришәләр. Бер-берсенә сәлам биришәләр. Җәбраил галәйһиссәлам таныштыра, бу синең атаң Адам ди. Бу синең улың, синең нәселең Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям. Алар бер-берсенә сәлам бирәләр. Икенче кат күккә күтәреләләр. Икенче кат күктә шул ук хәл. Рөхсәт сорыйлар. Рөхсәт ителгән булса, тагын кертәләр. Анда пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям күрешә Яхья һәм Гайса галәйһиссәламнар белән. Шулай ук бер-берсенә сәлам бирәләр. Мин монда тәфсилләп һәрбер сүзен сүзгә аңлатып тормыйм, мөхтәрәм кардәшләр. Нәкъ шул ук процедура. Бер-берсен таныштыралар, бер-берсенә сәлам бирәләр. Өченче кат күккә күтәрелгәннән соң, анда Юсуф галәйһиссәлам. Анда Юсуф галәйһиссәлам, өченче кат күктә. Шулай ук алар бер-берсенә сәлам бирәләр. Дүртенче кат күктә Идрис галәйһиссәлам. Идрис галәйһиссәлам белән күрешәләр. Бишенче кат күктә Харун утыра. Айрым. Шулай ук Харун галәйһиссәлам белән күрешәләр.
Ә 6-нчы кат күктә Муса галейһиссәлам утыра. Яхья галейһиссәлам белән Гайса галейһиссәлам бер күктә утыралар. Ә Харун галейһиссәлам белән Муса галейһиссәлам аерым утыралар. Харун белән Муса бер туганнар. Шулай бит? Яхья белән Гайса галейһиссәлам бер туган түгел, әмма шулай ук туганнар. Инде менә мөхтәрәм кардәшләр, монда шулай ук кертергә кирәк әзрәк ни. Яхья галейһиссәлам белән Гайса галейһиссәлам кемнәр алар? Яхья ул Иван. Иван Креститель диләр, шулай бит. Аның статусы чиркәүдә әле дә булса билгеле түгел. Әле дә булса бәхәс бара. Кем булган Иван Креститель? Пәйгамбәр булганмы ул, юкмы ул? Святоймы ул берәр инде изге кеше булганмы ул, шулай. Бездә бәхәс юк. Ул булган пәйгамбәр. Ул булган пәйгамбәр һәм хәтта шундый пәйгамбәр ки, ул күктә утыра. Яхья галейһиссәлам белән бергә. Харун шулай ук мөселманнар арасында да аның статусы билгеле түгел. Ул пәйгамбәр булганмы, юкмы? Кемдер әйтә пәйгамбәр булган ди, кемдер әйтә пәйгамбәр булмаган ди. Әмма факт ул кая? Ул утыра күктә. Шулай бит Муса галейһиссәламның бер кат астарак. Инде Муса галейһиссәлам белән күрешкәннән соң, хушлашкан вакытта Муса галейһиссәлам елап җибәрә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм нишләп елыйсың ди. Муса галейһиссәлам әйтә: "Менә шушы яшь кешенең кавымыннан мөселманнар күбрәк булыр минем кавымыма караганда" ди. Ягъни Бәни Исраил кавымына караганда алар да мөселман булып саналалар. Муса галейһиссәламга йөрүчеләр. Мөселманнар әзрәк булыр ди. Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә йөрүчеләргә караганда ди. Һәм мөхтәрәм кардәшләр, алар күтәреләләр 7-нче кат күккә. 7-нче кат күктә утыра Ибраһим алейһиссәлам. Бөтен пәйгамбәрләрнең атасы дип тә атарга мөмкин. Чөнки Ибраһим алейһиссәламнан соң шулай килгән пәйгамбәрләр аның нәселеннән. Пәйгамбәрләрнең атасы Ибраһим алейһиссәлам утыра. Һәм шушы 7-нче кат күктән соң Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм күрә лотос дигән бер чәчәккә ошаган әйбер. Ул зур була шуның кадәр. Ул чәчәкнең таҗлары гына фил кылаклары кадәр. Фил кылаклары кадәр аның таҗлары гына. Шушы урынга җиткәндә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә тәкъдим ителә хәмер, вино, сөт һәм бал. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм сайлый сөтне. Сөтне сайлый. Сөт ул мөхтәрәм кардәшләр безнең фитри хәлебез дигән сүз. Вино ул шулай ук эшләнгән әйбер, шулай бит инде. Бал ул җыеп алынган әйбер. Чәчәкләрдән дип әйтик, шулай ук. Сөт ул фитри әйбер. Сыердан сабасың да, ул менә шулай ничек бар шулай. Фитри әйбер. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм шул сайлап ала сөтне. Аңа беркем дә бернинди басым ясамый. Беркем дә әйтеп тормый, менә моны сайла дип, шулай бит. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм сайлап ала үзе сөтне. Аның өммәте шушы динне, исламны чиста итеп фитри хәлендә саклаучы булачак, мөхтәрәм кардәшләр. Мөселманнар шушы динне фитри хәлдә бер аллалык итеп саклаучы булып торалар. Инде мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм шушы лотосны уза, әмма аны узарга рөхсәт ителә бары тик аңга гына. Җабраил алейһиссәлам әйтә: "Син хәзер ди үзең генә бар" ди. Чөнки 7-нче кат күктән соң материаль дөнья бетә. Бөтен законнар бетә 7-нче кат күктән соң. Әле шушы 7 кат күк эчендә ниндидер кануннар яши. Материаль дөньясы кануннары, атомнар шулай бит яши анда, ионнар яши анда, тарту көчләре, гравитация һәм башкалар. Әмма моны узганнан соң бөтен кануннар бетә. Җабраил алейһиссәлам әйтә: "Әгәр мин чыксам ди, шушының чигенә ди, мин ди кил булам ди, янып бетәм ди. Син үзең генә барасың ди." Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзе чыга. Үзе генә һәм Аллаһ Тәгалә белән аралаша. Аллаһ Тәгалә белән аралашкан вакытта әт-тәхиятны без укыйбыз. Шулай бит әт-тәхият менә шушы Аллаһ Тәгалә белән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең аралашуы булып санала. Ә инде бу аралашуның нәтиҗәсе мөселманнарга 5 вакыт намаз фарыз була. Дәресләргә башта ул 50 вакыт намаз.
Әмма 6-нчы кат күккә кире төшкән вакытта Муса галәйһиссәламны күргәч, без әйткән вакыйга шулай бит. Муса галәйһиссәлам әйтә: "Сиңа нәрсә йөкләнде?" ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "50 вакыт намаз." ди. Муса галәйһиссәлам әйтә: "Юк" ди. Мин ди сынап карадым үземнең кавымымны ди. Алар үти алмыйлар моны ди. Бар ди, кире кайт та сыра киметүне ди. Һәм намаз шулай иттереп киметелде. 40-ка калды, 30-га калды, 20-га калды, 10-га калды. 10-га калганнан соң да Муса галәйһиссәлам әйтә: "Бар тагын, бар ди, тагын кыскарт" ди. Шуннан соң 5-кә генә калдырыла. 5-кә генә калганнан соң Муса галәйһиссәлам тагын әйтә: "Бар ди, кыскарт ди, аны да үти алмыйлар" ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Мин инде кире барырга уялам" ди. Менә шушы вакытта Аллаһы Тәгаләдән сүз килә. Аллаһ Тәгаләнең тавышы килә 6-нчы кат күккә. Аллаһ Тәгаләнең тавышы төшә. Мин сезгә шушы намазны үзгәртелмичә калдырдым ди, һәм сезгә мин моны җиңеләйттем ди. Менә шушы сүз белән 5 вакыт намаз безгә фарыз була, мөхтәрәм кардәшләр. Белгәнебезчә, намаз ул мөселман кешесенең иң мөһим әйбере. Шуңа күрә дә инде бу намаз ничек безгә фарыз булган, бу вакыйганы шулай ук азмы күпме укып, белеп өйрәнергә кирәк. Моны монда гына шулай сөйләп бетереп булмый аны. Тәфсилләп дип әйтик. Әмма бу безнең өчен бик кыйммәтле вакыт булып тора. Аллаһы Тәгалә белән сөйләшергә, аралашырга безгә мөмкинчелек туа шушы вакытта. 5 вакытта Аллаһ Тәгалә янына басып без намаз укыйбыз. Аллаһы Тәгаләгә басып намаз укыр өчен, фарыз намаз укыр өчен вакыт керүе кирәк. Булай гына фарыз намазын укып булмый. Аңлыйсызмы? Бу бүлек. Без көтеп торабыз часы приема. Аллаһ Тәгаләнең бар часы приема. Кабул итү сәгатьләре. Иртәнге намазны укыр өчен сиңа көтәргә кирәк таң ата башлаганын. Без намазга хәзер җиңел генә карыйбыз, шулай бит. Намаз вакыты керде, укып алыйм әле. Син аны көтеп торырга тиеш. Мәсәлән, син бит авырып китсәң, рак синең мәсәлән. Алла сакласын. Неоперабельный практически. Бер генә кеше операция ясый. Ул кеше Нью-Йорктан Казанга бүген килә, һәм аның кабул итү сәгате 2 сәгать монда. Сәгать 10-нан 12-гә кадәр ничәдә барып утырасың син анда? Ничәдә барып утырасың син шушы кабул итсен дип? Бер атна алда барып утырасың. Анда уже чиратны сата башлыйлар инде. Шулай бит. Анда чиратны сата башлыйлар. Монда iPhone-га чират. Бу кешегә чиратны сата башлыйлар хәзер. Блатной көннәр аркылы кешеләр аркылы керә башлыйлар. Намаз вакыты да шулай гына, мөхтәрәм кардәшләр. Вакыт керә, син аны көтеп торасың. Шушы вакытта фарыз намазын укый аласың. Нәфил намаз белән фарыз намазы алар бер вакытта да тигез булмаячак. Фарыз намазына савап һәр вакыт күбрәк, һәм ул Аллаһ Тәгаләгә якынрак. Фарыз намазын укымыйча, нәфил намазның файдасы юк. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, бу айрым сәгатьләр безгә бирелә Аллаһы Тәгаләгә мөрәҗәгать итәр өчен. Аллаһы Тәгалә шуңа күрә әйтә, бу рәхмәт, бу мөмкинчелек. Кеше әйтә, миңа ул сәгатьләр кирәк түгел аның ди, картайгач укыйм ди, аннан соң укыйм ди, тегеләй ди, булай ди, шулай бит. Моннан да мөһим әйбер юк. Раббың белән сөйләшә торган, аралаша торган вакыт бу. Менә шулай, мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям белән шушындый мөгъҗизаи бер хәл була. Менә шуңа күрә бу хәлләрне без инде бер вакытта да онытмаска тиешбез, һәм дә әлбәттә өйрәнеп исебездә тотырга тиешбез. Иде мөхтәрәм кардәшләр, русчада сөйләп китәрбез. Аузу биллахи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы говорим о таком чуде, как Исра и Ми'рач. Исра — это ночное путешествие посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, из Мекки в Иерусалим, и оттуда пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, поднимался на небеса к Аллаху субханаху ва тааля. С пророком, саллаллаху алейхи ва саллям, это чудо произошло после 10 лет его пророческой миссии. И это чудо произошло именно в тот момент, когда мусульмане уже
почти были сломлены. И у пророка, саллаллаху алейхи вассалям, помимо того, что на него нападали неверующие, язычники, они объявили ему бойкот. В течение 3 лет никто не имел права торговать с мусульманами, с семьей пророка, саллаллаху алейхи вассалям, и никто не имел права брать у них в жены кого-то или отдавать им дочерей. Это было такое время, что мусульмане рассказывают, мы, говорит, ели листья, потому что нам ничего не продавали. И вот мы сосали бурдюки, где хранилось масло. Само масла уже там нет. Мы сосали этот бурдюк, то, что там осталось. Это как у нас во время войны люди варили варежки. Может, слышали об этом, нет? Был такой голод, люди варили варежки. Потому что варежки были тогда кожаные. И варили, и когда долго варишь, все равно что-то выходит из этой кожи. Хоть какой-то жир, какой-то вкус мяса, так скажем, выходит. Вот они сосали бурдюки, им уже все, есть нечего было. И вот в этот тяжелый момент еще умирает жена пророка, саллаллаху алейхи вассалям, Хадиджа, ради Аллаху анха, которая была первой мусульманкой, даже сказать, первым мусульманином в мире после пророка, саллаллаху алейхи вассалям, и которая поддерживала пророка, саллаллаху алейхи вассалям, все это время, и умирает его дядя Абу Талиб, который тоже поддерживал посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, давал ему защиту от неверующих. И вот в такой момент, когда уже ты, так скажем, вы понимаете, вот это такой момент, это не когда у тебя шнурки порвались. У нас бывают тяжелые моменты в жизни, когда ты такси вызвал, а он не приехал. У нас бывают такие тяжелые моменты, да? Или там приходишь домой, хлеба нет, надо сбегать в магазин. То есть, ну, такие вот несчастья с нами происходят. А это не те несчастья, понимаете? Это не те несчастья. Это когда весь мир против тебя. Ты не видишь выхода вообще. И с тобой еще лично происходят какие-то неприятности. Дочерей пророка, саллаллаху алейхи вассалям, вернули. Они были замужем за его же родственниками. Их вернули, так как они мусульманки. Трагедия и семейные, и религиозные, и так далее. И вот Аллах Субханаху ва Тааля решил осчастливить своего посланника и поддержать его. Какое счастье он мог дать? Мог дать истребитель. Да? Истребитель пронесся бы над Меккой, чик-чик-чик, точечная бомбежка, всех неверующих нет. Танк мог послать, правильно. Тонну золота пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, мог откопать и подкупить всех неверующих. Нет. Нет. Аллах Тааля дал наилучший подарок. Какой? Встреча с ним самим. Возвышение на небеса. Это что дает пророку, саллаллаху алейхи ва саллям, в глазах неверующих? Что это дает? Ничего. В глазах неверующих это ничего не дает. Понимаете? Он что, изменился? Он стал больше, сильнее, кровожаднее, не знаю, нет? Он не изменился. Наоборот, неверующие еще больше удостоверились, что он сумасшедший или колдун, потому что он начал об этом рассказывать. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, начал рассказывать, какое чудо с ним произошло. Я, говорит, за одну ночь вот сел на бурака в Иерусалим, оттуда на небеса, как ни в чем не бывало. А люди-то смотрят и говорят, о, это уже совсем, да? Раньше он говорил, что он пророк, а сейчас он уже рассказывает какие-то совсем немыслимые вещи. Они слушали его, смотрели на него и думали, что он уже окончательно сошел с ума. Но когда он начал давать доказательства, описал Иерусалим, рассказал, что по пути едут 3 каравана, описал там верблюдов, как это все было. Они сказали, нет, это не сумасшедший, это колдун. Раз он знает такие скрытые вещи. И даже некоторые мусульмане вышли из ислама в этот момент. Которые были мусульманами, ходили с пророком, саллаллаху алейхи ва саллям, вышли из ислама. Они сказали, это уже чересчур. Это уже чересчур. Это было большим испытанием. Так что же произошло с пророком, саллаллаху алейхи ва саллям? Внешне-то он не укрепился, правильно?
он укрепился внутренне. Поэтому, дорогие друзья, когда вокруг тебя трам-тарары, друзей нет, все валится из рук, не ищите помощи извне. Не думайте, вот колесо у вас сломалось, мне бы сейчас монтировку, мне бы сейчас домкрат, мне бы это, мне бы то. Попросите помощи у Аллаха Субханаху ва Тааля. Ищите в себе внутренние силы, связи с Аллахом Тааля. И Аллах Тааля решает вам проблему. И решает Он вам проблему. Мы смотрим на внешние факторы. То есть, иногда с нами происходит какое-то несчастье, да? Мы ищем внешнюю какую-то помощь, а внутри у нас ничего не меняется из-за этого. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, внутренне стал сильнее. Он получил помощь от Аллаха, и потом внутренний резерв он просто реализовал в жизни. Вот несколько полезных уроков, которые мы извлекаем из этого. Мы понимаем, что после любого испытания, несчастья, Аллах Тааля дает облегчение и радость. Когда уже пружина, некуда сжиматься пружине, значит надо ждать помощь от Аллаха скоро. Чем мусульманин сильнее страдает, тем ближе помощь от Аллаха. Пока в тебе есть силы терпеть, ты будешь терпеть. Когда уже все, Аллах Тааля дает помощь. Поэтому, видите как, то есть мусульманин, он понимает, когда ему тяжело, наоборот, значит скоро наступит облегчение. Второе. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, стоял на пороге нового этапа. Это хиджра. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, после этих событий переселился в Медину и основал мусульманское государство. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, который был в унижении, которому есть было нечего, после этих событий стал господином. Стал господином, понимаете? Он был хуже раба, а стал господином после этих событий. Аллах Тааля дал ему облегчение из тех мест, от которых он даже не ожидал. Третье. Смелость и выдержка пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Смелость, когда он столкнулся со всем этим. Честно говоря, когда ты открываешь глаза с разрезанным животом, здесь уже нужна смелость, так скажем, да? Когда ты видишь ангела, когда тебе дают бурака и так далее, мы бы просто убежали, наверное, да? Закрыли бы глаза, это сон, со мной ничего не происходит, это уже смелость. Другая смелость, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, рассказал об этом. Иногда, вот, например, я уверен, что с кем-то из вас в этой жизни произошло какое-то чудо. Но вы об этом стесняетесь или боитесь рассказать, потому что скажут, что вы сумасшедший. А пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, взял это и рассказал. Это уже смелость и выдержка пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Четвертое. Язычники убедились, что пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал правду. В пророчестве всегда есть доказательства. Когда кто-то объявляет себя пророком просто голословно. Вот сейчас судят одного из астрологов, да, который сказал, что он вышел в астральную связь с дочерью одной женщины. Она умерла, эта дочка. Его судят за это. Он сказал: я связался с вашей дочерью. Но надо же быть этой женщине тоже настолько, так скажем, легкомысленной, да, чтобы поверить в это. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, когда пришел и сказал: я пророк, у меня весть от Аллаха, вахи от Аллаха, на это еще были доказательства, чудеса. Чудеса. Это и разрыв Луны, это его вот эти, даже эти события там и так далее. Все это доказывало, что он пророк. Если человек не верил просто так, пожалуйста, ему приводились доказательства. Пятое. Абу Бакр ас-Сиддик. Ас-Сиддиком пророк Абу Бакр был прозван, рады Аллаху анху, потому что Абу Бакр, рады Аллаху анху, беззаветно верил и доверял посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям. Когда язычники поспешили к Абу Бакру, рады Аллаху анху, чтобы сказать ему: вон твой друг, они были друзьями еще до ислама, вон твой друг сошел с ума, рассказывает, что он за одну ночь там был в Иерусалиме, на небеса поднимался и так далее, с ангелами виделся. Абу Бакр, рады Аллаху, говорит, он говорит, действительно так сказал? Те говорят: да. Ну, значит, говорит, он говорит правду. Говорит: как так? Говорит, откуда? Как ты можешь, говорит, в это верить? Он говорит: я верю в то, что каждый день к нему с неба приходит ангел
и приносит весть от Аллаха. А поверить в это, говорит, чепуха, говорит, то, что он один раз поднимался на небо, говорит, это вообще легко поверить в это. То есть Абу Бакр, рады Аллаху анху, даже не нуждался даже в этих доказательствах, в которых мы сейчас нуждаемся. Да, здесь есть параллель, дорогие друзья, с теми же, например, учеными. Сейчас в обществе очень сильное недоверие, в особенности к ученым в исламе. Если они что-то сказали, они должны расшибиться, чтобы это доказать. Это просто ужас. Как будто ты способен в этих доказательствах разобраться. Вот вы, например, как простые, так скажем, обыватели, да, прихожане, вы верите имамам? Вы же, если вы спросите у одного имама, и вам не понравится ответ, вы же идете к другому имаму, к третьему, четвертому, пятому. И так, пока вы не найдете понравившийся вам ответ. И вы начнете говорить, а этот имам у кого учился? Вот учился у того-то, как будто ты знаешь этого человека. А он у кого учился? У того-то, а он у того-то. Ты же их не знаешь, этих учителей. Тебе эти имена ничего не говорят, ты просто ищешь оправдание своему недоверию. Вот сейчас с мусульманами происходит вот это то же самое. Происходит то же самое. Иногда мне говорят, я иногда отвечаю на вопрос, мне говорят, хазрат, а где далиль? Я говорю, валлахи. Как это? Я говорю, валлахи, клянусь, это далиль. Говорю. Это далиль. Валлахи, это правда, это далиль. Какой далиль вам нужен? Я вам могу сочинить любой хадис сейчас. Вы же все равно не разбираетесь в хадисах. Я вам скажу, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал и сочиню. Так вы же не сможете это проверить. Как только вы услышали пророк, саллаллаху алейхи вассалям, да, вы успокаиваетесь. И говорите, хадис сказал. А если я сочинил этот хадис? Если я сочинил или неправильно перевел, вам не приходит мысль, если вы мне не верите, вы даже приводя хадисы все равно верить не будете. Поэтому я даже не пытаюсь, я говорю, валлахи, просто. Валлахи, я не трачу с таким человеком время. Я говорю, клянусь и все. Если тебя не устраивает моя клятва, если я лживый человек, значит я могу соврать и в хадисах, и в аятах, и во всем, что я буду приводить. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорил, и сахабы ему поверили. Если бы он, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, пришел сейчас, в век лжи, обмана, недоверия, он бы остался один. Он бы остался один. Шестое. Вино и молоко. Мы сказали, пророку, саллаллаху алейхи ва саллям, было предложено вино и молоко. Третье, говорят, тоже был мед. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, выбрал молоко как самый естественный напиток, который утоляет жажду, после которого ты даже наедаешься, потому что пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, что молоко – это и еда, и напиток. После молока пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, чистил зубы. И у него спрашивали, у Расуля Аллах, ты же выпил напиток, почему ты чистишь зубы? Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит, а разве в молоке нет жира? Вот молоко – это единственная вещь, которая считается и напитком, и едой. И поэтому татары, как говорят, сет ашим. Это выражение уже утеряно, вы об этом можете не знать. Но более старые, так скажем, да, поколение татар, они говорят сет ашим. Не сет эчем, а сет ашим. Потому что это было и едой, и напитком. Молоко действительно, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, никогда ни от чего, иногда ему что-то не нравилось, он отказывался. Но от молока никогда. Ему говорили, вот, пожалуйста, скушай ящерицу. Он говорит, нет, не хочу. Не хочу. Он отказывался от ящерицы, хотя не запрещал. Мусульманам можно есть ящерицу, если это к слову. Но когда ему молоко предлагали, он от молока никогда не отказывался. Седьмой. Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, был имамом для других пророков. Это значит, все остальные пророки его признали. Всякий, кто следует за Иса алейхиссалям, за Муса алейхиссалям, за Ибрахим алейхиссалям, за Сулейман алейхиссалям, или за кем бы ни был из этих пророков, он должен признать Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям, пророком. Потому как его пророк это признал.
Его пророк это признал. И ты тоже должен последовать за своим пророком. 8. Связь между Аль-Харамом и Аль-Аксой. Дорогие друзья, сейчас в Палестине, в Иерусалиме происходят немыслимые вещи. Мы даже не следим за этими событиями, и до нас не доходит информация. Аль-Акса под большим давлением, притеснением. С каждым днем, с каждым годом, метр за метр Аль-Акс и Иерусалим отбирают у мусульман в пользу Израиля. Есть моменты там пыток людей, мусульман, есть моменты разрушения мечети там и так далее. Так вот, мы никогда не должны отдаляться сердцем от Аль-Аксы и от Аль-Кудса, от Иерусалима, потому что это третья святыня. Мы всегда говорим Мекка, Медина, но у нас еще есть Иерусалим. Это будет неправильно, если мы забудем об Иерусалиме, как будто ни в чем не бывало. Нет. Раз пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, оттуда поднимался, хотя он мог подняться из Мекки, Каабатуллах, он поднимался оттуда. Значит, в этом есть большая мудрость. И мы должны следить за этими событиями и, дорогие друзья, придать большое значение любви к этому городу. 9. Намаз. То есть был вменен намаз, пятикратный намаз именно в эту ночь, именно после этих событий. И 10. Наказание за грехи. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, когда увидел ад и рай, он увидел, за какие грехи, какие наказания. Возможно, иншаллах, мы об этом еще поговорим отдельно. Он увидел рай, увидел все эти прелести, красоту, и утвердился пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, внутренне. Якин, да? Уже непоколебимый якин у пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, появился. Потому что одно дело, это слышать от Джабраила, алейхиссалям, или через вахи от Аллаха. Второе дело, это вообще увидеть своими глазами или почувствовать. Вот это, дорогие друзья, для него, естественно, было большой помощью и укреплением духовно, было укреплением и для мусульман, в том числе очищение от всяких ненужных людей, сомневающихся, и, соответственно, в будущем пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, смог с этим знанием уже построить совершенную религию, и эта религия дошла до нас до сегодняшнего дня. وأقول قولي هذا واستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.